Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Halkımız kaydağına yaşasa da ana tilimizni, gırıf-гадәтләребезне, татар yüzünü saklap kalığı için şaktı işler başkara. Alar bilen sizni biz de tanıştırıp barabız. Siz tatarlar tapşırın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta Сәләт Bulgar tuğan til alanında. İki avul nesili şıraştı. Biz mene şuşu yaklarga birinci kelip oturgan babaylarının ruhlarını mında gördük. Onlar mene Sarman yağından mında kelgenler, oturganlar. Aktanış sahnesinde tarihi spektakl. Atan şirki ölgeç, sen benim kalan gören bey, 3 yıl mena kalan türemedik. Şunu alırga geldim. Tatar kızı 2019 yarışları devam ete. Şunday büyük kişilerimiz bizning milletdə üskenler. Şuna göre alar артыннан biz de borasыбыз килә. Petropavl şəhərində Saban toyu. 30 yıl Saban toyunu o'tkazamiz. Bugün yağır bolsa da beyip, oynab, çay içip yerimiz bunda. Jayның kızı uşağı, balalar, yaş üsmürler için ayrışa, yallar bit. Сәләт Татарстан Республикасы балалары һәм яшьләренең интеллектуаль иҗат потенциалын ачу һәм үстерү берләшмәсе июнь аеннан август ахырына кадәр 10дән артык аланда төрле юнәлешләрдә эшчәнлек алып бара. Анда Татарстан, Россия төбәкләре, чит илләрдән дә укучылар һәм студентлар ял итә. Ял итеп кенә калмый, белем ала, яңа тәҗрибә туплый. 3 ай дәвамында без аларның иң истәлекләрен тапшыруларыбызда яктыртып барачакбыз. Бүген юлыбыз Bulgar tuğan til alanına. Bulgar tuğan til alanı o яңа tanışlar. Bulgar tuğan til alanı ул гаилә. Жылылык, шатлык, бердәмлек. Иң шәп әйдәмнәр Bulgar туган телдә. Bulgar туган тел аланы беренче тапкыр 2014 елда оештырыла һәм үзенә Россиянең 11 төбәгеннән 500дән артык сәләтле баланы җыя. Быел да биредә шул ук күләмдә катнашучы 40 әйдәман. Алан программасы татар телен, мәдәниятен өйрәнүгә, телнең тормышның төрле өлкәләрендә гамәли кулланылышын арттыруга юнәлтелгән. Программа тематик блокларга бүленгән, мәдәни һәм белем бирү чараларыннан төзелә. Bulgar туган телдә инде 3нче ел һәм миңа монда бик стаханалар эшли. Чөнки безгә монда киләләр иң профессиональ кешеләр һәм алар безгә бик мөһим мәгълүматны бирәләр. Һәм әлбәттә миңа эшли бию өйрәнү, чөнки мин үзем дә биргә бик яратам. Миңа монда бик эшли, мин рәсем мастер-классына йөрим һәм миңа анда шундый кызыклы һәм аңлашыла торган итеп аңлаталар. Бу лагерьдә мин 2нче тапкыр инде һәм 2нче тапкыр килгәч тә миңа һәр вакыт медиа үзәгеннән бүләк эшли. Ше булган интеллектуаль уен ябалак. Катнашучылар 5 көн Булгарда, 21ннән 25 июньгә кадәр биләрдә халыкара яшьләр уку-укыту сәләт форумында да булдылар. Глия Садыкова, татарлар, Булгар. Ике авыл бер тамырдан. Башкортстанның Мияка районы Саты авылы халкы үзләренең ерак туганнарын Сарман районы Сарысаз Тәкермән авылыннан килүче милләттәшләребезне кунак итте. Тарихи мәгълүматлары буенча 270 ел элек Саты авылына Минзәлә иязе Сарысаз Тәкермән авылыннан бикчәнтәй нәселе кешеләре килеп урнашкан. Бүген биредә 600-га якын милләттәшебез яши. Ерак туганнарын авыл халкы Саты күренешләре, кызыклы шәхесләре белән таныштырып, зур бәйрәм оештырды. Сарман һәм Мияка районнарында яшәгән милләттәшләребезнең охшаш якларын хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова эзләде. Башкортстан Республикасының милли архивы материаллары буенча Саты авылы нигезен Оренбург өлкәсе Якуб авылыннан һәм Сарман районының Сарысаз Тәкермән авылыннан чыгып китүчеләр салган. Җаны сүнеп барган авыллар саны артса да Саты гөрли дип ныклы әйтергә була. Бүген биредә 600-га якын кеше яши. Авылда эшләп килүче мәктәпкә 100 ел тула. Сарманлылар сәяхәтләрен нәкъ бу бинадан башлады.
1919 елның октябрь айында ачылган хезмәт мәктәбендә уку әсбаплары санаулы. Берничә алифба, география һәм арифметика китаплары була. Бер гасыр дәвамында бина үзгәрешләр кичерә. Авыл халкының исә белемгә омтылуы сүрелми, киресенчә көчәя. Килгән кунаклар арасында татар шагыйре Дамир Гарифуллин да бар иде. Очраклы рәвештәме түгелме, без менә шушы якларга беренче килеп утырган бабайларның рухларын монда күрдек. Алар менә Сарман ягыннан монда килгәннәр, утырганнар һәм тормыш көткәннәр. Кайткан чакта Сарман буйларына яннарыма бергә калырга. Кырык эшен ташлап кырык якка чыгарсыңмы каршы алырга. Сарман районында иҗат ителгән җыр милләттәшләребез арасында киң популярлык кына яулап алмый, актуальлеген саклый. Аны олылар да, яшьләр дә яратып башкара. Җырның серен автор үзенчә аңлата. Күңелдән чыккан, күңелгә барып керә. Менә тегеләй булай гына токмак әйттереп кенә ничектер күңелгә җатмый торган сүзләр булса, барып җитми ул кешегә. Сарман тамырлы Саты авылында Миякә районының иң тырыш халыкларының берсе яши дип санала. Мин әйтәсе килә, менә шу хезмәттәшлек безнең бүгенге менә бәйрәмдәге килгән кунаклар кебек, шушы ике төбәкнең үсүендә зур уңыш булачак. Саты авылы халкы ата-аналарыннан күчеп килгән кул эшендә саклап дәвам итәргә тырыша. Рәшидә Сәхапова әтисе эшләп калдырган станокта палас суга. Пряжадан эшлим, хәзер җүннәр юк бит инде, чын эзләп утырып белмим, манырга кирәк. Магазинда әзер пряжалар саталар. Стиральный машинага салып әйләндерәсең, бер бозылмый әйбәт итеп, әйбәт була. Юсаң да үзгәрмей. Авылда үрнәк алырлык озын гомерле матур гаиләләр саны да шактый. 64 ел дәвамында иң атлаучы Рәшид һәм Гамилә Мифтаховларның мәхәббәт учагы әлегә булса да сүрелми. Кайчандыр яшь егет кызны күрше авылдан урлап алып китә. Бер мәртәбә кәркәлегә барып күргән имәя. Алла Тәгалә тәги безгә насыйп итте бит әйбәне. Бергә яшәүнең, тату яшәүнең сере нидә икән ул? Бер-береңне аңлашып, киңәшәшеп эшләүдә ул. Авырлыгына түзәргә кирәк. Авылның актив яшьләре үзләренең Саты Сити дигән төркемен оештырган. Хезмәттә дә, бәйрәмдә дә бергә булырга тырышалар. Бу бердәм халык, без телибез сәламәтлек, тазалык, байлык, шатлык. Мин үземнең авылымны нык яратам. Әлеге вакытта без барыбызда шушы егетләр, кызлар Миякәбезнең баш каласы дип йөртәбез инде без аны. Миякәбезнең баш каласы Сити дип йөртәбез. Шуңарга күрә без аны үзебезнең төркемне Саты Сити дип атадык. Саты авылы халкының үзенең махсус тыңдырмасы бар икән. Хәзер безгә аның рецептын Венера Галимова сөйләячәк. Бу тортның рецепты бик гади генә. Творогны матур түгәрәкләргә туңдырабыз да, аңа башта әнис, туз өстәп катырабыз һәм Саты туңдырмасына әйләнә. Бик тәмле. Авылның кызлары гына түгел, киленнәре дә шәп исәпләнә. Ә шулай да Саты авылының югары сыйфатлы килене исемен яулар өчен җитез итеп палас сугырга кирәк. Йөгереп суга барырга сыйфатлы җөнерләү мәҗбүри түгел, әмма файдага гына диләр биредә яшәүче биянайлар. Ирак туганнарының тарихи очрашуын Миякә эшкуары Вилсур Нәфыйков оештырды. Аның фикеренчә, татар халкы тырыш, уңган һәм шул ук вакытта шактый үз сүзле. Чыбыркы белән генә милләт мәсьәләләрен чишеп булмый, әмма һәр ябык йозакның үз ачкычы бар дип саный ул. Татарлыгын күрсәтер өчен акча сибеп бирү генә кирәкми. Үзеңнең күңелең, җаның, тәнең белән оештырган менә шу чараларга килеп, матур итеп, шул чараларда катнашып, үзеңне күрсәтеп, үзеңнең милләтеңне, телеңне күрсәтеп, үзеңнең җырыңны, моңыңны күрсәтеп, син шуны эшли алсаң, син үзең халкыңны күтәрү дигән сүз. Тынгысыз җанын, күңелен, уй фикерләрен милләт өчен фида кылган Вилсур Нәфыйковның хезмәтен бар канаты тормыш иптәше дә хуплый. Безнең менә бергә кушылып китүебезне дә мин һәр вакыт күз алдыма китерәм. Ике менә бәләкәй генә елга агып килгән дә, теге шул җырлар, моңнары белән беребездән шигырьләр чыгып, икенчебездән моңнар чыгып, менә шул дәрьядай бер диңгез кебек әйләнеп киткән, ә ул дәрья диңгезендә бер ялгыз гына барып булмый. Бердәм булган Нәфыйковлар гаиләсе дөнья кууны максат итеп куймый. Иң мөһиме, ата-бабалардан калган мирасны саклап, балаларга җиткерү. Бәләкәйдән безгә әтиебез, әниебез татар теленә мәхәббәт уятты. Без гаиләбездә чын татарча сөйләшеп өйрәнгән, әти-әнидән сүзләбез башлаган, абый, туганым дип бергәләп гаилә белән яшибез.
Бәләкәй чактан ук уже безгә әниләр инде әни белән әти татарча сөйләшергә кушай, татарча сөйләшик. Без чөнки татар дип әйтәбез. Мин әти-әнимә бик рәхмәтлемен, чөнки алар мине татар теленә өйрәттеләр. Татар халкының кунагашы кара-каршы мәкаләсе бүгендә актуаль. Сарманнар миякәләрне кунакка көтеп кала. Миякә районыннан Миләүшә Латыйпова, татарлар. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Актаныш сәхнәсендә тарихи спектакль. Атам ширке үлгәч, сен минем калам күрән бей, 3 ел миңа калан түләмәдең. Шуны алырга килдем. Татар кызы 2019 ярышлары дәвам итә. Шундый бөек кешеләребез безнең милләттә үскәннәр. Шуңа күрә алар артыннан без дә барасыбыз килә. Петропавловск шәһәрендә Сабан туе. 30 ел Сабан туйны үткәзәбез. Бүген ягыр булса да, бейеп, уйнап, чәй эчеп йөрибез монда. Актаныш районы үзенең халык театры белән дан тота. Бай тарихы булган артистлар династиясын үстергән коллектив бу. Ә быел иҗади труппа күпләрне гаҗәпләндереп, Нурихан Фаттахның Ител суы ака турыр исемле тарихи әсәрен сәхнәләштерде. Казанда премьера тулы заллар белән үтте. Актанышның үзендә дә спектакльне еш уйныйлар. Тамашачы биредә театрның һәр спектаклен көтеп ала. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева. Актаныш театры 1960 елларда ук оешкан. Халык исемен алуга да инде 45 ел. Җиңел комедияләр белән бер рәттән җитди әсәрләрдә еш куялар. 3 аршын җир, кичер мине әнкәй шундыйлардан. Тарихи спектакль. Бик истәлекле спектакль. Элекке вакытларга борылга, барып тоташа, булганга барып тоташа торган спектакльнең берсе шуннан безнең ислам дине килеп чыккан, булган, кабул ителгән турында. Шуларны ачыпла торган спектакльләрнең берсе. Спектакльдә 70% ирләр катнаша. Җәйнең иң кызган чагы, бакча йорт мәшәкатьләрен дә читкә куймыйча, театрда уйнарга да өлгерәләр. Әле хәзердә пенсиядә булсам да, әле бергәләп җегетләр белән, яшь җегетләр белән бергәләп эшләп йөрибез. Театрның аксакалларыннан аның тарихы турында сораштырдык. Халык театрын башта Актанышның үзешчән театрын Гали Арсланов дигән безнең инде хәзер академик. Ул менә Робсон Мусиннар, Гани Филгиз, безнең ул мәрхүм инде хәзер Гани Филгиз. Алар эшләгән вакытта халык театры исеме алдылар алар. Мин 72нче елда хәтерем ялгышмаса инде. Шул халык театрында алар менә Робсон Мусин әле хәзер дә уйнап йөри. Күп еллар инде шоу дәврендә башлангыч турында инде без Аска Актанышта агач мәдәният йортында эшләдек. Ул вакытта монда өстә басу гына иде. Анасы еллар үтте, 70нче елларда монда төзелеш башланды. Төзелеш башлангач монда клуб табаррыкка килде, пайда булды. Һәм дә ки без 76нчы елның 9 октябрендә шунда күчендек. Артистлар династиясын үстергән коллектив бу. Мусиннар нәселе шундыйлардан. Каннан да киләдер, менә әти дә әйтеп китте, ул кан нәселдән дә киләр. Безнең бабай да, әби дә халык театрында катнашканнар. Үзләре инде бабай гомер буе мәктәп директоры булса да, әби инде шәфкать тасы булып эшләгән. Алар катнашканнар, әтинеке профессия инде. Минем үземнең мәдәният өлкәсендә укымам да, белемем дә юк. Мин укытучы кеше, тарих укытучысы, бәлки шуның белән дә бу әсәр кызык булгандыр, шуңа катнашабыз. Спектакльне Татарстан һәм Башкортстанның төрле районнарында да күрсәткәннәр. Һәр кемгә таныш классик әсәр, матур әсәр булгангадыр. Тамашачы мәхәббәтен бик тиз яулады. Әсәрне спектакль өчен режиссеры Нур Хусаинов яраклаштырып үзгәрткән. Без Сойлида алган булар идек инде, бер җиңел комедияда, җырлы биюле комедияда алган булар идек, халыкны ияреп барганда булар идек, бәлки тик менә шу әсәрне куясы килде. Тарихыбызны күрсәтәсе килде. Бик күп яшьләр хәзер безнең тарихны белеп тә бетермиләр, үстен генә беләләр инде аны. Безнең нинди куәтле, бай, көчле мөселман дәүләте булганын белеп горурланып яшәсеннәр иде. Менә шушы тарихны күрсәтәсе килә кешегә һәм
этәргеш ясыйсы килә китап укырга. Очраган булды, шу спектакльне карагач, без ул романны алып укыдык дип чынлап та шулай икән дип билде. Чынлап та шулай, бер кино карагач, анда китабын укысаң, ансы бөтенләй икенче дөнья бит инде. Гадәттә халык театрлары артистларга кытлык кичерә, бигрәк тә ир-атларга. Ә менә Актаныш районы Татарстан Республикасының иң театраль районыдыр магайын. Театр кую җирле халыкның канында. Биредә балалар бакчасыннан ук спектакльләрдә уйнап, ярышып үсәләр икән. Актанышның суы сихәтледер. Һәр авылында диярлек театр эшли, ә халык театрының киләчәктә дәүләт статусын алу ниәте дә бар. Тарихи романны сәхнәләштереп, итил суага торыр. Нурихан Фаттахның Галиаскар Камал сәхнәсендә куеп кайттык. Аның синде Актанышта, Башкортстанда бик күп куйдык без аны. Үзебезнең режиссер куйданы. Бик отышлы, бик уңышлы булды. Шул Разил Исмәгыйлев Валиевлар, Данил Салихлар тәкъдим итте. Ник аны дәүләт статусына тәкъдим итеп карамаска Актанышның театрын дип. Дөрестән дә минем тарафтан мөрәҗәгать булды президентыбызга. Уңай хәл ителсә бик рәхмәтле булар иде. Әйе, бу коллектив моңа дөрестән дә бик лаек. Лейсан Хаҗиева, Татарлар, Актаныш районы. Уңганнар һәм шибәрләр. Мәскәүдә татар кызы халыкара конкурсының төбәк финалы узды. Татар мәдәни үзәгендә яшь кызлар ярышты. Җыр бию, шигырь, милли киемнәр халкыбызга хас тыйнаклык һәм нәзакәтлек белән тамашачыларга тәкъдим ителде. Финалга 9 кыз чыкты. Бәхет кемгә елмайды? Алдагы видео язманы карап белербез. Мәскәүнең татар мәдәни үзәгендә күз явын алырлык тамаша. Асадуллаев йортындагы залга гүзәллек һәм матурлыкны тамаша кылырга бик күп милләттәшләребез килде. Дулкынланулар, алкышлар белән бергә күтәренке кәеф хөкем сөрде бу көнне. Татар кызы бәйгесендә катнашучы кызларның 9-ы да үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. Музыка, таныш моңнар, кызларның назлы тавышлары һәркемнең күңеленә хуш килде. Кемдер биеде, кемдер җырлады. Бәйгегә кызлар 2 ай дәвамында әзерләнделәр. Җыр һәм бию дәресләре алдылар. Татар теле һәм әдәбиятыннан белемнәрен ныгыттылар. Нәтиҗә сокландыргыч. Татар кызы бәйгесендә катнашырга минем зур хырлыгы, минем өчен зур бәхет. Татар кызның уңлыгын күрсәтергә, аның матурлыгын, сафлыгын, шундый чиста нурын күрсәтергә бик зур бәхет минем өчен. Кызларның татар теленнән булган мәгълүматларыннан жюри әгъзалары канәгать калды. Муса Җәлил шигърияте һәм Илһам Шакиров репертуарындагы җырлар да аларның күңеленә хуш килде. Татар кешесе татар үзенең татар тарихын белергә тиеш. Чөнки бу кешене байлата, эштән. Һәм әлбәттә шундый бөек кешеләребез безнең милләттә үскәннәр. Шуңа күрә алар артыннан без дә барасыбыз килә. Шуңа күрә бүгенге конкурста аларны Җәлил шигырен, Илһам Шакиров җырларын җырлагач, минемчә бу безгә дә бүләк һәм тамашачылар өчен дә бик мөһим бүләк. Көннәр бигесе торуга карамастан мәскәүлеләр дачаларына түгел, мәдәни үзәккә конкурста катнашучы кызларга көч-куәт бирергә килделәр. Һәр кызның үз җанатарлары бар иде. Тамаша 2 сәгатьтән артык дәвам итте. Бәйгедә катнашучы кызлар өчен бу бер мизгел кебек кенә узып киткән. Чөнки мондый матур һәм кызыклы тамашаларда вакытның узганы сизелми ди кызлар. Мин мондый матурлык конкурсларында күп тапкыр катнаштым. Татар кызы бәйгесенә килүемә бик шатмын. Чөнки монда көчле булырга өйрәтәләр. Монда дисциплина дигән әйбер бар. Без һәр чак көн саен репетицияларга йөрдек. Әзерлек көчле булды. Безне өйрәттеләр төрле эшләргә, ничек биергә дә, җырларга да, гомумән үзеңнең сәләтеңне күрсәтергә өйрәттеләр безгә. Бәйләдек,
шулай ук дефилега да өйрәттеләр. Инде мин бик шатмын бу конкурста катнашуыма, чөнки мин үземне тагы да үземне таптым, үземне күрсәттем. Безгә бик якын була бу татар кызы конкурсы. Без яхшы кешеләр белән таныштык. Безнең организатор бик яхшы кешеләр. Алар безне өйрәттеләр. Балалар сыман безне өйрәттеләр. Бөтен әйбергә безнең янда булдылар. Шуңа күрә бик зур рәхмәт аларга дип әйтәсем килә. Конкурска әзерләнгән арада кызлар тәүлегенә 4 генә сәгать йоклаган. Чөнки төп эшләрен һәм укуларын туктатып тормаганнар. Әлбәттә, бу чорда аларга ата-аналары һәм дуслары зур теләк була. Бәйрәм тамашасын балалар айрыша кызыксынып карадылар. Апалары кебек үсеп җиткәч, аларда да татар кызы бәйгесендә катнашу хыялы тугандыр бәлки. Һәм менә дулкынландыргыч мизгел. Мәскәү төбәге татар кызы 2019 таҗ иясе Айсылу Мирхафизхан. Айсылу Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрында 2нче солист буларак хезмәт итте. 2011 елда Казан хореография училищесын тамамлый. Хәзер Айсылу Щукин исемендәге училищеда драма театрында классик музыка бүлегендә магистратура уза. Бүгеннән инде ул Ишауда узачак финал конкурсына әзерләнә башлый. Инсаф Абдулла, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Казакстан Республикасының иң төньяк җирләрендә Петропавл шәһәрендә 6000 милләттәшебез гомер итә. Мәдәни үзәкләре бар. Күптән түгел генә милли бәйрәмебезне гөрләттеләр. Казакстан якларында узган Сабан туе хакында хәбәрчеләребез җиткерер. Казакстан далалары үзгәрүчән һава торышы белән билгеле. Иртә җылы булса да, төшкә таба яңгыр сибәли башлады. Тик бу халыкка кабачауламады. Барысы да бәйрәмгә ашыктылар. Шәйләр белән җылынып, кулчатыр астында тыгызрак бергә утыргач, яңгыр да сизелмәде. Күмәкләшеп, бердәм булып бәйрәмнәрне уздырырга күнеккән милләттәшләребез бүген дә осталыкларын күрсәттеләр. Сабан туйны оештыручы татар-башкорт үзәге рәисе Абраев Наил татарларны гына түгел, башка милләт вәкилләрен бәйрәм белән кызыксындырып, бик җылы кунак итте. 30 ел уже татар телен, мәдәниятен апарабыз. 30 ел Сабан туйны үткәрәбез. Бүген ягыр булса да, бейеп, уйнап, чәй ичеп йөрибез монда. Ул, барысына исәнлек, саулык, бәхетлек татар башкорт халкына. Сабан туйга Татарстан, Башкортстан һәм Казакстан шәһәрләреннән килгән милләттәшләребез бәйрәмне хөрмәтләп, яратып каршы алдылар. Күзебездән чын күңелдән тәбрик итүгә Сабан туйларына. Сабан туй бәйрәмнәре ул зур бәйрәм. Татар халкы, башкорт халкының иң беренче бәйрәме. Сабан туйларын саклап калырга кирәк. Әгәр Сабан туйлар булса, безнең татарлык та, башкортлык та була. Барыһын да Сабан туй бәйрәме менән котлайм. Асын йөрәктән озын гомер теләйм, бәхет, шатлык булсын. Бары татарларга сау сәламәт булып, шулай Сабан туйдан Сабан туйга йитеп, бәхетле тормышлар, зур шатлыклар биреп, сау сәламәт булып яшәргә булсын. Беренче Сабан туй 1989 елда башланган иде. Татар-башкорт иҗтимагый үзәге дуслык бу Сабан туйны һәм бер елда калдырмыйча, ел сайын үткәреп киләбез. Ел сайын безгә дуслар, туганнар киләләр, кунаклар киләләр. Сабан туй беркемне дә битараф калдырмады. Һәрбер кунак үзен милли уеннарда сынап карады. Улысы да, кечесе дә бик теләп катнаштылар. Әни катнашмаска, кичкенәдән таныш, якын уеннар бит. Әлбәттә, килгән милләттәшләребезгә күңелгә иң якын һәм таныш җыр-биюләрдән торган концерт та оештырылган иде. Петропавловскта язгы чәчү эшләре тәмам, шифалы яңгырлар булып, уңышлары мул булсын. Таңсылу Насырова, Татарлар, Петропавловск шәһәре, Казакстан. Бүгенгә җиткерәсе хәбәрләребез менә шулар иде. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз уңында тотып эшләргә тырышабыз. Сәяхәтләр кылабыз, авырлыкларга бирешмичә күркәм гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз.